21 ғасыр кулибиннары яш уйлап табучылары бәйгесе районыбызда уйыштыру һәм уздыру матур бер традицияга әйләнде. Ул безнең укучыларыбыз арасында бик популяр һәм иҗат эше белән шөгыльләнгән егетләребез өчен аларның сәләтләрен ачу өчен бер мөһим чара булып тора. Шул вакытта менә шушы сәләтләрен ачкан остазларыбыз, укытучыларыбызның өлеше дә бик зур. Шаттан файдаланып, аларга бик зур рәхмәтемне белдерәм. Шул вакытта бәйге техник иҗат белән шөгыльләнүче укучыларыбызның киләчәктә үз билгеләнүләренә дә ярдәм итә. Моның ачык мисалын да китерергә була. Хәтерләсәгез, безнең инде күп еллар дәвамында инде шушы бәйгеләр оештырыла һәм анда иң актив заманында безнең мәктәптә укыган Галимянов Айдарны мисал итеп китерәсем килә. Чөнки ул безнең шушы техник иҗат юнәлешендә оештырылган һәрбер бәйгедә катнашып, үз вакытында беренче булып 21 гасыр кулибиннары республика этабында беренче урынны яулады. Шулай ук мин оста бәйгесендә җиңүче булып 200,000 премияга да лаек булган иде. Районыбызда беренче булып технология фәне олимпиадасында җиңү яулап республикада Петербургта үзен сынап кайткан иде. Без инде аның үсеше белән хәзер дә кызыксынып торабыз. Бүгенге вакытта ул Казан дәүләт аграр университетының 4-нче курс студенты һәм бу юнәлештә ул үз эшен һаман да дәвам итә. WorldSkills бөтен Россия чемпионатының региональ этабында җиңеп экскаваторщик компетенциясында бүгенге көндә инде Россиядә чыгыш ясарга җыена, шуңа әзерләнә. Менә шуңа хөрмәтле укучылар, бу инде бер шын сезгә мисал, әгәр инде тырышлыгыгыз булса, сезнең инде теләгегез булса, сез дә мондый уңышларга ирешә аласыз. Инде яныгызда шундый уңган остазларыгыз, укытучылар булганда инде бу инде бернинди кыенлыкты да тудырмас. Бары тик теләк кенә кирәк һәм алда да үзегездә чыннан да бүген әйтелде, кулы эш белгән бала бер кайчан да югалмас. Сезгә инде алга таба сәламәтлек, ирешкән уңышларыгызда гына тукталмыйча алга таба атлагыз. Алисов, Шуракай төп гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Минхажев Илдар Габиддин улы. Икенче урынны Нургиз Хисматуллин, Зөбәер төп гомуми белем бирү мәктәбе укучысы алды, җитәкчесе Тимиров Илназ Мирзагали улы. Һәм бу номинациядә беренче урын безнең Данияр Шейхразиев, Актанышның беренче урта гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Алмаз Шамил улы Рахманов. Авыл хуҗалыгы өчен уйлап табулар номинациясендәге 3нче урындагылар белән әйдәгезләрне сартанышып үтик. Камил Шәмсиев, Искайманлык гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Галиуллин Алмаз Назым улы. Җегетләребезне алкышлыйбыз. Уңышлар телибез. Алда да. Шулай ук шушы номинациядә 3нче урында Самат Камалетдинов, Чаманрат төп гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Гыйлметдинов Марат Плюс улы. Авыл хуҗалыгы өчен уйлап табулар номинациясендә 3нче урында безнең Илназ Гаязов, Советлар Союзы герое Хәсән Заманов исемендәге кадет-интернат мәктәбе укучысы, җитәкчесе Курбанов Камил Мирзаханив улы. Егетләрне мактау урыннары алуларына тагы тәбриклибез, уңышлар телибез. Транспорт номинациясендә 3нче урында Максим Булатов, Киров урта гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Әнәс Вазыйх улы Шәйхел Марданов. Икенче урынны шушы номинациядә безнең Никита Султангали, Марий Суксу төп гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Ленислав Владимирович Арсланов. Төзелеше номинациясендә безнең 3нче урында Наил Мөфтиев, Байсар төп гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Минхажев Илдар Габиддин улы. Алкышыбыз. Безнең
станок төзелеше номинациясында жеңген егетләребез. Шулай ук 3-нче урында Павел Мифтиев, Байсар төп гомуми белем бирү мәктәбе укучысы җитәкчесе Минхаҗев Илдар Габиддин улы. Алкышлар кызлар. Станок төзелеше номинациясында 3-нче урында Айзат Шәрәфетдинов, Татар суык су урта гомуми белем бирү мәктәбе укучысы җитәкчесе Латыйпов Ирек Рифкат улы. Алкышлар. Станок төзелеше номинациясында 2-нче урында Илмар Исламов, Уразай төп гомуми белем бирү мәктәбе укучысы җитәкчесе Гыймазов Нияз Фаяздин улы. Әфәрин. Станок төзелеше номинациясында 1-нче урында Айбулат Лукманов, Югары Якшай төп гомуми белем бирү мәктәбе укучысы җитәкчесе Шайхуллин Расид Рафис улы. Алдагы номинациягә күчәбез. Электротехника һәм робототехника номинациясе. 3-нче урында Айгиз Шарипов, Яңа Әлем төп гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Илшат Мансур улы Сагипов. Шулай ук 3-нче урында Камил Латыйпов, балалар иҗат үзәге өстәмә белем бирү учреждениесе укучысы, укытучысы Дишат Сагит улы Мөхәммәдиев. Һәм шушы номинациядә безнең 1-нче урын Азамат Ямалов, Актаныш 1-нче урта гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Алмаз Шамил улы Рахманов. Көнкүреш техника номинациясында безнең җиңүчеләргә танышып дигән кызлар 1-нче урыннарга лаек булдылар. Илмир Әхмәтов, Тәләкәй төп гомуми белем бирү мәктәбе укучысы, җитәкчесе Әхмәтов Рәмзил Хуҗагали улы. Шулай ук 1-нче урында Раил Хусаинов, Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернаты укучысы, җитәкчесе Сибгатуллин Ришат Тимершаев улы. Егетләребезне чын күңелдән тәбриклибез, остазларга бик зур рәхмәт әйтәбез, уңышлар һәм алкышлар. Рәхмәт бик зур.